группасы деп айтайын анын түркүндө энди анын менен тагы да ныклы байланыш кетти биздин анын кушалым чаналары фестивалы өткөргөндөн соң анда мен ушул лауреат исине алай болгоч бул мага айтты эле биргелешип алиги ушул концертларны иштей келдик. Мен каршы келмедим, анда музыкант булар, камчырчы булар ашырды да. Шундан соң энди биздин гүзел белән шунда байланышып кетип, шулай-шулай и башланды. 6 ел болду эми бирге турганга, турмуш иттик. Жырдан башка эмне ишиң бар? Эмне керек? Жырдан гана жүрөбүз. Ишке кирмедик хамар. Ишке кирмедик. Вокал балаларны мектепте вокал дәресине илеттик. Азыркы вакытта декретте. Хамар шунда чыгам мыха. Эш вакыты иштеген, ал хамар декретте иде. Кризис болгон сайын, бейни арттырган сайын бир кишилер сурайлар бит. Иштеп Аны артырсак күпмө була 100% артырса 200%, 300% артырса сиз не шарыгыз? Жакшыраак гана жашап кетерин деп айтады. Амма мына 200%га артырса, әле Москвич менен жүрөдүр. Волга алармын деп айтады экен, ну кыйбатыраак да Москвич. 300%га, ну мына айлыгына квартира тура берем. Коттедж салармын деп айтады. Соңсыз ким булып ишсиз соң? Мен эле кем төлөйм деп теге зиратта жер калышына болушу. Ошол шекелде бизге артык тиймеди инде, терсин айтканда. Алгашкы эле теге алай бергенде жигит деп яшайбыз. Нормально. Мына акча турында чыккач шундай суроо, айына күпмө акча иштейсиз? Күпмө кылай берейин? Санап турган жок. Иш болса, сам главный иштен айырмасын кылайын. Азыркы вакытта яткан хоббиларым малайларым инде. Ирем ашарга пиширүү. И мәшәкатьләре балаларны төрле түгәрәкләргә йөртү, аларны ничектер бөтен яктан тәрбияләү, бөтен яктан үстерү. Шул бөтен хоббим пока шул. Шул сөйләшкән кыз бала булса инде Илназ куша, малайлар булса мин кушам. Шуңа соңгы пока мен генә кушып торам. Вакытлы чыгагына. Шейкене, мәсәлән, диңгез янына якынрак. Булай ташлап киләсе килми. Безнең Казаннан, безнең Татарстаннан мотор җигеп. Керек булса урманы бар, җиләк җимешләре бар. Ял итәргә кайтасы булса мунчалары бар. Любой авла, любой җирдә дусларга менә. Хәзер инде интернет элек менә шушы теге газеталарны укыйдырган генә. Төрле ирек мәйданнары, аннары bizning әби күбрәк акчада әни илмәни булайды. Булам дигән газетларны яздырайды күбрәк. Билеп, Юлдаш дигән газетлар бар иде. Салават күперләренә хәзер балаларга чыга бит инде. Булай менә мәгълүмат чараларына килгәндә инде күбрәк хәзер интернеттер, телевидение бар. Чөнки теге шул гайгыны газетта язалар. Менә Аллага тапшырып, әлбәттә зур эшләр башлысы бар бит. Аларны тәмамлап, матур итеп башкарып чыгып, ошол бәйләрне йыштырып алып кайтып калсак, шундан соң инде менә шунда турабыз. Инде минем беренчедән бер йөрәгем яна дигән бер матур җыр. Славның берсе Равил Бадахшин дигән Мусмалай, ягез җирлегендә яшәп ятучы, просто иҗат итеп бирде. Мен дә аны концертларда аның сүзләре бик кызык. Жырның исеме йөрәгем яна дип атала. Жырның үзенә килгәндә эштәлегендә аның теге сүзләре бар, шундый кил шекил тотып кара. Мен шул жырны концертта шулай дип әйткәндә инде халыкка кешегә бит инчектә булса үтеп керәгә, кеше бит тотып кара дигән жырның шарт дип әйтеп башларлар инде. Менә шул жырга бик күңелле җыр ул. Шуңа килеп иштирә. Шунда телевизорда Аллаһ билсә менә инде сөйләшенә, теге сценарий, проект дип әйтик, менә шул үзләр эштәлекләре бар инде. Алган кирәк. Техникасы керек, әлбәттә актерлар керек. Аннан соң менә шушы менә әйткәнчә дә мине алып кайтып, сен соңгы шушы банислар, банислар белән торганнан дуэт, матур җырлар, дуэт бик күп җырлар булса, бер нәрсәне бер тәгәрәп дип аталган. Үзебезнең җаткан җырларның берсе. Шуңа да турабыз шы дуэтка. Курай кайсы халыкның борынгы уен коралы? Башкортлар. 7-9-га тапкырлагач ничә була? 63. Гүзәлнең туган көне. 23 май. Дәвам ит. Кем эшләми шул? Ашамый. Йөземне нәрсәдән ясыйлар? Йөземнән?
Şahmatda жеңүү. Mat. Татар шағиры. Hayır. Ең зор океан. Milyon bitin de. Тын океан. Үсемлеклер турындагы фән. Yalı. Сабан туйы кайсы ел фасылында була? Çeykele. Жер сүзендә ничә таптык? İken. Ашыгыч ярдәм номеры. 03. Греция башкаласы. Unuttum. Yok ben. Кайда салкын? Төн якта, көн якта. Нью-Йорк'ta. Американы кем ачкан? Kemal şu. Kalın. Галәмгә очкан беренче космонавт. Гагарин. Алфавитта К хәрефеннән соң килүче хәреф. Kıхı. Олай. Kıyıl. Аяк киемеңнең үлчәме. 12 mi? 37. Балалар театры Иннас. Bağlar tiyatrı. Kuşak tiyatrı mı точно? Елның 6 айы. Июнь. Кайсы лишне? Чеби тавык кас. Телефон номерының соңгы 2 саны. 48. Иннас интернат ничәнче катта урнашкан? 4. Гүзәл соңгы тапкыр кайсы шәһәрдә? Bilmez arttarak. Соңгы тапкыр кайсы шәһәрдә чыгыш ясадыгыз? Так. Evet. Ульяновск. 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 Яраткан ризыгым. Benim mi? Çek. Квартетта ничә музыкант? 1. Гүзәлнең яраткан чәчәкләре. Ne? Mesela. Bir parça точно. Malay. Ne? Geçirte kesisine. Низурусы. Так. Бөек Ватан сугышы тәмамланган ел. 45. Хоккейда bir период ничә минут? 10. Yürüme. Елда ничә фасыл? 12. Йоклаганда күренә. Kış. Ниче фас. Камил ничәнче балалар бакчасына йөри? 3. 3. Хәзерге машинаның маркасы. Запорожец. Үзең башкарымдагы популяр җыр. Яшьләр чакта яшьләрбез. Хатын кыз кия, ләкин ирләр кими торган кием. Личик. Аның сөте файдалы. Кеҗә. Урамда ничә градус? Bulun mu? Bulun 3. Менделеев таблицасы нинди фәннән? Химия. Фан отысыннан соң килүче нота. Söyle. Пингвиннар оча беләме? Юк. Şu an çalışma. Илназ, син бит инде безнең белемең буенча татар теле укытучысы. Һәм без сиңа шундый кызыклы бирем әзерләдек. Газетадан билгеләнгән җөмләләрдән я белән хәбәр табырга. Укайлы кычкырып. Yerden haber Нада билгеләнгән җөмлә бар, аста күрәсеңме? Öz gımarında her hatun kız kurtaşa 2 kilogram pamada aşağı biter. Hatun kız aşağı biter. Дөрес. Tataristan prezidenti aparatı жетекçisi Asgar Safarov sızıklangança ulan halkın hizmet hakları ko'lami bigrak da avul xo'jalik tarmog'ida zo'rg'an kirimlarning kiyinivi, surat jamoaning xizmatlarining sifati san'atlar uchun to'lovlarning ortig'i yollarning ortig'i, yo'llarning turishi, ko'p fatirli yurtlar yonidagi yo'llarning ishig yo'llarining hali parkovka masalalari bir şey. Я белә хәбәр. Дөрес булды. Монда иде Асгар Сафаров, Ага. Є. Татарстан. Там исем булар иде бар име? Асгар Сафаров. Ne? Так. Ну, birinci işini mi? Tamam gerek. Asgар Safarov. Oğul. Yurtlar mesela yurtlar. Yollar. Parkovka, neresi parkovka? Хәбәрен тап. Бұрши. Молодец. Бұрши. Neresi? Gerçekten de yok mu? Onlar kışırarız.
Hamle şişe. Şunu da iskertip uzarga kirek. Zor şehirlerde kino zallarının köplülüğü boyunca Tatarsan ileri boyuturagi de ide barışlarını sanalar. Ide barışlarına sanalar. Bugünkü günde ben işte bu kadar fakansı. Şunu kılıyor. Sonalar. Sanalar halinlerde. Şehirlerde kino zallarının Tatarstan işte Sonalar, derste sonalar. Barışılar barışılardan sanalar barışı barışına yetmiş barışılar dan sanalar yok. Eydep işlep Haberin çık sanalar. Tamam. Haberin çık bular. Nişli sanalar Hayır. Iyesi Diyesi. Tatarstan. iyi Tatarstan. Tatarstan sonalar. Şu şehirler kırmızı. Nasıl şehir? Anse iyi değil, просто isim. İsim ya başa точно. Motor. Şarj başa program elbette internet.ru elektron gazetesinin teşkilatında uyuşturucularda hem devlet hizmetkarlarına bir sürü faydası ile işlerin davuşlar tilese ile da şunday bir motor zor hem kızıklı proyektler uyuşturucular nasıl bitsin kılaylarga sağlık selametlik Konuşlar. İyi. Kuşlar tavanda kıdnem ortsa. İyi okuşlar artsın. Yana kızıklı ma'lumotlar ko'proq bo'lsin. İyi. Kishi qiziqsinsin. Hem şarapta elbette bir kişilerine kuşlarına şey var. Bir kuplet jar. İllas Bakkiye. Güzel İngiliz sözleri tugul. Kim sizlari? Galiye Sayıtçı'nın sözleri. Yürügen çapta yollarımda Öşrattım bitmin seni Uzak uzak yüreğimde Mengü sünmez hislerine Yaratırmın gümürlükke Saklarmın sevimine Canımın yartısı deyip Bir günle bilmem seni Yaratırmın gümürlükke Saklarmın sevimine Canımın yartısı deyip Bir günle bilmem seni Öyle bak ya. Rahmat. Sağ olun.